моң китә. Бүгенге татар шигыреннән моң китеп бара. Ә бит ул моң татар җанын асрый торган, татар җаны яши торган урын. Ни гаҗәп, менә иҗат ахыры буларак үз кадерләрен үзләре тану, үз кадерләрен үзләре аңлау җитми. Мин шулай күрәм. Алар гел караны гына күрергә тырыша һәм төшенкелек яшьләрдә күп очракта. Ул үтә торган шир. Кайберәүләр социаль шелтәрләрдә әсәрләрен куеп, мактауларына ишетергә ярата. Син әдәбиятта я македонский, я диоген әле. Кайсы булсаң да үзеңә кадерләрне дә, үз тирәңдәгеләрне дә белергә кирәк. Үз заманының әдибе замандашлары белән аралашудан туа. Һәр заманда укыла торган классик әдип үткән, бүгенге, киләчәк белән бер юлы диалог алып барудан туа. Нәкъ менә бүген, нәкъ менә алар яшендә аларны нәрсә борчый, алар нинди фикердә, аларның йөрәген, күңелен нәрсә авырттыра яки нәрсә сөендерә, менә шул турыда алар күбрәк язсыннар иде. Чөнки алар шушы яңа заманның ел язмачылары. Җыелганнар. Бигрәк күпсез монда бүген. Сезнең кайсыгыз гаепләнүчесең? Без барыбыз да гаепләнүчеләр. Бергәләшеп тыелган әсәр яздыгызмыни? Юк, без һәркайсыбыз аерым-аерым иҗат итәбез. Аерым тыелган әсәрләр яздыгызмыни? Язмыйбыз без тыелган әсәрләр. Соң, нишләп монда килеп утырдыгыз соң алай булгач? Монда бит гаепсез кеше утырмый. Ярар, гаепләүчедән сорарбыз. Кстати, безнең гаепләүче кайда ул? Килеп җитмәдемени әле? Гаепләүче килмәячәк, гаепләүче килмәячәк. Килмәячәк гаепләүче. Ничек инде килмәячәк? Ничек инде гаепләүчедән башка суд була димени? Нинди көн булды соң бүген бу? Гаепләнүчеләр әнә бер төркем килеп утырган, ә гаепләүче юк. Кем гаепле инде сезне булай булгач? Яшь язучыларны кем генә гаепләми? Өлкән язучылар да, китап яратучы сирәк укучылар да, мөгаллимнәр дә, яшьләр дә, әле хәтта бер бит китап укымаган язучылар да. Булай мени. Менә ничек кенә яклап бетерерләр инде үзегезне. Ә безнең яклаучы кая? Безнең яклаучыбыз ул безнең иҗатыбыз һәм туган телебез. Шулай мени. Карале син, мин әйтәм, язучы гына түгел, әллә артистамы? Булгалый кайсы. Батулла бабагыз каршында артистланып карагыз әнә. Игътибар, басыгыз, суд килә. Гаепләнүчеләр яңа исем иҗат лабораториясында катнашучы яшь язучылар. Гаепләнүче Зөләйха Камалова. Казан шәһәрендә туган, җыр сүзләре авторы һәм шагыйрә. Роберт Миннуллин исемендәге әдәби конкурс җиңүчесе. Идел журналында креатив редактор булып эшли. Татар һәм төрек телләр укыта. Шәкертләр, игътибар. Biz bugün 21-нче гасыр дөнья әдәбиятын өйрәнәчәкбез. Борынгы кешеләр безнең примитив ата-бабаларыбыз ничек иҗат иткәнен карарбыз. Виртуаль чынбарлык шлемнарыгызны киегез. Без хәзер экскурсиягә кузгалабыз. Киттек. Таныш булыгыз, бу гап-гади Homo sapiens. Язма чыганакларга караганда ул чор кешеләре илһам ярдәмендә иҗат иткән. Хәзер ул шул илһамны эзли булса кирәк. Нәрсә соң ул илһам? Бу сорауга җавапны сез үзегез әйтергә тиеш буласыз. Голограммада күренгән кеше Газим үз фатирында яңа җырына сүзләр язарга маташып утыра иде. Сүзләр язылмый да язылмый. Әллә нәрсә комачаулый шунда.
Қоядыр хәтеренә сентябрьнең бер кише килеп төште. Ул иске Казан бистәсендә ялгызы гына илһам эзләп йөри иде. Бу кичне аны аяклары борынгы Пәрәмәш кафесына алып китте. Берникадәр чират торганнан соң ул үзенә Пәрәмәш алды һәм Кабан күе буена китте. Кабан күле дулкыннарына карап ашаган бу Пәрәмәш аңа дөньядагы иң тәмле ризык булып тоелды. Эх, Пәрәмәш ашыйсы килә дип уйлады Газим. Диванына килеп ауды да җырына сүзләр язып атты. Нәрсә соң ул Пәрәмәш, әйтә алмыйм белмәгәч, бәлки ризык кынадыр, бәлки итле күмәштер. Әмма аны ашаганда йөзем һәр вакыт көләч, мин белергә теләр идем, нәрсә соң ул Пәрәмәш. Ын чүпрә шикәр сөт, камыр суган борыч ит, шулпа ага тешләгәч. Эх, Пәрәмәш, Пәрәмәш. Балалар, безнең чыганакларда сакланып калган әлеге җыр 21 гасырның иң бөек җырларының берсе булган. Шагыйрьнең тәхәллүсе явыз. Моны нейрон бәйләнешләрегезгә теркәп куегыз. Языгыз өй эше. Илһам көченә билгеләмә бирергә. Икенче көнне мәдәният билеме дәресендә илһамга шундый билгеләмә бирелде. Илһам ул нәрсәне дә булса, мәсәлән, Пәрәмәшне, үзеңдә булдыра алмаудан килеп чыккан негатив энергияны позитив сәнгати образларга трансформацияләү. Гаепләнүче Гөлназ Нуриева. Чаллы шәһәрендә туган, татар теле, әдәбияты һәм тарихы белгече. 2024 елда беренче шигъри җыентыгы дөнья күрә. Балалар шигърияте һәм прозасында да үзен сынап карый. Тыпырчына торган йөрәк барда, шаптар рухы яши минем кызу канда. Сәгать телен иярмә алам, көн туздырып үткәннәргә таба чабам. Йыллар ұша дистәләргә тулып, сулар ага кире, ташый ургып. Кемдер ятып кала, кемнәр туа, исәннәре һаман шулай дөнья куа. Җилдерәм мин, акбүз атым гына, сөрлекмәсен бер үк чапкан вакытында. Сәяр җаным кичеп гасырларны, бер күрергә тели шанлы ханлыкларны, бер кайнарга тели Казанында, адашырга алтын Урда базарында. Онытылып китеп булганырга, табылырга бөек шәһре Болгарында. Кайсы ыру, нинди кабиләдән сорар идем исән бабам әбиләрдән. Күзләренә бер карыйсым килә. Алар каны кайный менә тибә миндә. Тыпырчына торган йөрәк яна. Тукта, янма диеп әйтеп кара сана. Акбүз атым сөрлекмәсен беләм. Мин үткәннән үзем бөтенләем белән. Гаепләнүче Рузанна Каюмова. Башкортстанда туган, хәзерге вакытта Казанда яши. Подросток яшьләр үзәгендә татар проектларын тормышка ашыра. Яулыгыңны бәйлим әйдә, кызым. Әни кеше кызын алдына бастырып, аның муенындагы яулыгын башына салды, ике ышын артка җибәреп бәйләп куйды. Бик матур. Сиңа ничек килешә? 30 яшьлек әни кешенең авыр авыл эшеннән арган, талган, ярлы беткән куллары кызның башын сыйпап үтте. Хатын чүгәләгән килеш зират капкасына борылып карады.
Монда керү һәр чагавыр. Капка ачылу белән кичерелгән газаплар җилкәгә авыр йөк булып төшә. Инде төзәлә башлаган яралар янәдән ачыла, каный башлый. Монда килү аның өчен тынычлыкта үз кайгысын кичерергә бер җай гына. Монда ул бәхетсез дә, бәхетле дә. Әйе, бәхетле дә. Өйдәге ыгы-зыгыдан ирдән качып, ике кызы янәшәсендә, берсе янда, берсе кабердә утырып табигать тавышларын тыңлау аның өчен бәхет шул. Ана кеше иң элек кайнатасының кабере янына килеп баш иеп, күңеленнән Фатиха сүрәсен укып алды. Аннан Алинәне җитәкләп бераз алгарак узды. Алар алдында җыйнак кына кабер калыкты. Бойга үскән, зиһенле, бөдрә чәчле Фәридәсенең кабере. Беренче балалары иде уларның. Инде бүген аны югалтуына 2 ел була. Көтүдән адашып калган сыерны алып кайткан чакта аны машина бәреп китә. Юлның бер ягында Фәридә, икенче ягында сыер ятып кала. Ә гаепле кеше юк. Ана терәге, күңел кояшы Фәридәсе Нәфисә кызының кабер кыймасын сыйпап үтте. Шу бүләннәрен чистартты, тагын дугалар укыды. Сүз башлап булган кичергәннәрен, яңалыкларын җиткерде. Тыныч йокла, кызым, дип кайту юлына кузгалды. Шул вакыт апасының кабере башында тып-тын калып моңарчы үзен тыйып торган Алинәнең дә теле ачылды. Сау бул, апам. Синсез бик моңсу миңа. Гаепләнүче Айзат Вахитов. Байлар сабасында туган КФУ студенты. Акбарс командасының җанатары. Хәсән Туфан шигыренә ясалма фәһем ярдәмендә беренче җыр яздырган татар студенты. Бәйрәм бүген бездә. Бәйрәм. Татарларда сабан туй. Хөкүмәткә дип бирнәңне алдан ук хәстәрләп куй. Мәйдан уртасында көрәш, көчне бетермәдәккә. Үз халкыңны җиңгән өчен дошманнан бүләк. Тәкә. Әгәр сулгарак карасак, шәп уен, шүлмәк вату. Күзе бәйләнгән халыкка ялган хакыйкать сату. Уң якта әтәш куалар, әйтерсең, анда гаеп. Әтәш үз телен белә ул, йөрми чит телдә өреп. Кырыйдарак сатлык җаннар капчык киеп сикерә. Капчыклары калын-калын. Эштә нәрсә? Кем белә? Артларында гади халык. Катыктан бер сум эзли. Булганына шөкер итеп, бәхетле тормыш төзи. Мин кулгадан карыймын, ватан җимерелгәнне. Бик булышыр идем дә бит. Тик кулым шуал. Зөһрә Рамазанова. Балташ районында туган, Казанда икътисад юнәлеше буенча белем алып, хәзерге көндә Балташта яши. Иҗаты республика басмаларында басыла, шигырьләр җыентыгы да. Бит ышыңда бүген тамчы яшең. Җиһанга да сыймый сагышың. Алтын киләм җәйгән сукмаклардан карлы кышка кирип барышың. Бәлки әле иртәрәктер сиңа. Бәлки инде азрак соңарган. Упшытуың да юк, ясалмалык язлар сыман назлап кылынган. Салкынлыгың синең яратмыйлар. Уфтаналар җае чыгуга. Үзәкләргә үтәр ачы җилгә, шешен сипмәс һичбер сулуда. Пыскып яуган яңгырыңнан куркып, дәрәзәдән карап яталар. Тышка чыга калса йомышлары тыргызыла калын якалар. Тик мин генә сине елда көтәм,
гел сагынам сине. Юксынам. Синең кебек илһам өләшүче бу дөньяда башка юк сыман. Син җитүгә әзер кулчатырым. Ашы җилең мине куркытмый. Шигырьләрем тама дәфтәремә. Чит ятларга аны укытмый. Миңа рәхәт синең бер туктаусыз акрын гына яуган яңгырың. Тик мин синдә тынычлыкны табам. Мең төсмерле җирән чалымың. Миңа рәхәт синең җилләреңдә яфрак исең шундый кадерле. Синең сагыш үземнеке кебек, меңгә телә газиз бәгырне. Салкынлыгың туйса, башка берәү янган йөрәгеңне тыңлыймын. Эй октябрь, синдә иҗат кайный, син күзләрнең күрке, син гимн. Там Шулпан Гыйләҗ бар. Теләш районында туган, кечкенәдән хикәяләр язарга ярата. Бүгенге көндә КФУда журналистика белгечлеген үзләштерә. Идел журналында эшли. Авылга керә торган җирдә ялгыз каен бар. Ул инде бик карт, кылга сыман, кояшка үрелеп төз булып үскән. Беренче кешеләр белән бергә туган диярсең. Каен бик күп тарихларның шаһиты булганга охшаган. Әгәр кеше булса, моның шулай икәнен йөзенә чыккан дип әйтерләр иде. Еллар буена шушы мәхәббәт каен янәшәсеннән узып йөри торгач, мин аны тәмам үз итә башладым. Шулай бер көнне бу каен мине бер язмыш белән таныштырды. Мин моңарчы күрмәгән, бәлки игътибар да итәргә теләмичә йөргән тормыш барлыгын ачты ул миңа. Көндәлегемә язып, барысын да теркәп барырга тырыштым. 9 август 2007 ел. Көпәгендез кеше көлдереп асылынып ята бит әй. Дөньядан туйган имеш. Кайынның ни гаебе бар? Кара син аны, ниләр эшләп йөри бит әй. Ул исерек Заһир нишләмәс? Алама гына киенгән, урта яшьтәге абзыйны 3 ират авылга таба алып кирип китеп бара иде. Йөзен ачык күреп бетермәсәм дә, ул калганнардан нык кына аерыла. Шешенеп бүртенеп беткән чырай, күзләре күренми дә диярлек. Нидер ыңгыраша, кычкыра, димәк, исән. 10 август 2007 ел. Каенымны инде кичәнге аркан булгауламаган иде. Ерактан аның төбендә кемдер бар кебек күренде. Күзләрем ялгышмаган. Якынрак килүгә танып алдым. Кичәнге Заһир абый булып чыкты. Озак басып тору ардыргач, Заһир абый янәшәсенә утырдым. Заһир абый, кай вакытта авырлык китергән вакыйгаларны онытырга кирәк. Аларны зату йөрәкне телгәләп, җанны киссә дә. Дип әйткән сүзләрем бу мискенгә нинди дә булса тәэсир ясар дигән өмет белән үз юлымны дәвам иттем. 25 август 2007 ел. Бу көннәрдә Заһир абыйга якынайдым бит әле. Күрештем үзе белән. Йөзе дә бераз ачылган кебек. Мине танымады. Кая танысын инде? Соңгы күрешкәндә көч хәл белән сулап утыра иде бит. Мин бүген төш күрдем бит әле. Инде күптән күргәнем юк иде. Минем яшь вакыт икән. Хатынымны бала тудыру йортыннан көтеп, идән юып йөрим имеш. Үй эше шундый матур, күрергә кирәк, әйтеп бетергесез. Ә минем күңелем шундый шат. Мин үземне шул төшемдәге кебек бәхетле итеп өйләнгәндә дә тоймаганмын. Соңрак сабыйны күтәреп, ишектән хатын керде. Ул баланы минем кулыма тоттырды да үзе каядыр югалды. Минем яныма шау-шу гөрләшеп, табын артына туган тумаша җыелган икән. Мин аларга карап алам да тагын кызымны күзәтәм. Беләсеңме? Мин бит аны бер генә тапкыр шулай кулыма алган идем. Ул кичкенә куш баласын тоткандай куркып, кире анасына кайтарган идем. Башка тотмадым да. Ул төшемдә миңа кулларын сузып әти дип эндәште. Сәйрәйме? Ул бит әле сөйләшә белмәйде бугай. Елавыннан башка аның тавышын бер дә ишеткәнем юк иде. Ә монда ул миңа аермачык
әтті дейді. 2 сентябрь 2007 ел. Захир абый 12 ел төрмәдә утырып кайткан. Былай булган. Хатыны баласын имезгәндә йоклап киткән. Күрәсең, эш күплек тәмам ардырткандыр бичараны. Кыз шунда төн чыгып үлгән. Моннан соң Захир абый хатынын катты кыйнаган һәм шуңа утырып кайтканда. Бүген махсус барып килдем. Захир абый өй алдында ремонт ясый башлаган. Кеше арасында да күренә башлаган. Ахры сауыккан да кебек. 17 сентябрь 2007 ел. Ауылға гармын тауышын қайтармақшы болдым. Сіздесіңдер, бізде көңілсіз қалып еш. Өлік рахат яшайдық, Қошына көңілер үштейген. Көтеріп қарайға көңілер, Тагын сала башлаган. Инде берничә көн рәттән шулай иртән капка төбендә җырлап кешеләрне тилмертә икән. Авыл халканы юләргә саный. Өй алды 2 атна элек нинди хәлдә булса, шулай тора. Бары такталар гына тәртипсез рәвештә ята иде. Бар үзгәреш шушы. Гаепләнүче Зәринә Сыңгатуллина. Саба районында туган, хәзерге вакытта Казанда яши. Һөнәре буенча тарих һәм җәмгыять белем укытучысы. Спорт, дин, фән, сәяхәт белән кызыксына, кичкенәдән шигырьләр яза. Без ашыктык ахры. Үзебезне зурга санап, һәр адымга бәя куярга. Йөрәкләрне нәфрәт белән таплап, күзләрдәге җылы нурны каплап, самимилек хисен җуярга. Без ашыктык ахры. Шулай язган дип язмышны гаепләргә, тыңламыйча акыл көчен бер хатаны 1000 кат кылганда, без ашыктык ахры үпкә җыеп күңелләргә, үзебезне аклар өчен хисләр контрольлеген җуйганда. Biz ашыктык ахры ышанырга сөю юклыгына, шикләнергә аның сафлыгыннан. Тәртип бузган бала сыман мәхәббәтне ачуланып күңел пычмагына бастырырга. Biz ашыктык ахры дөрестлектән ялган эзләп, күңелләрне җиде йозак белән бикләп. Ал күзлекне кара төскә манып, 1000 кисәккә ярып бер йөрәкне ялгыш сүзләр ышкындырып, уйламыйча, бер нәрсәне һәм бер кемне санламыйча учак ягып, хыялларны яндырырга. Шул учактан төшкән көл янында бала чакны бер ялгызын калдырырга. Без ашыктык ахры, үткәннәргә юл юк дигән булып, өмет ялкынына су сибәргә. Үзебезне мустақил дип тоеп, кулдан җитәкләгән әни өчен җибәрергә. Гаепләнүче Альбина Гайзуллина. Биектау районында туган, Карел театрында эшли. Татарстан Республикасының ат казанган артисты. Түбәнидә яшәп ята 2 гаилә. Мәшләре брас өстә, тышканнар аста, түбәндә. Һәр көн сайын аналары ауга чыгып бәләкәчләренә сый ташый. Жан асрарга кирәк, нишләсен ул? Көне-төне ашый да ашый. Бер карасаң, мәшсене, тышканыны, яши бирәләр ди, кайгы күрми. Тик тәрбия төрле балаларга. Мөнәсәбәт ата-аналарга. Тышкан әни бәбиләрен һаман мактый. Йомшак түшәктә йокларга салам ташый. Сез бик көчле һәм зур булып үсәрсез ди. Түбән өйдән без сарайга күчәрбез ди. Мәшисә сырт кабартып гел кычкыра. Бар нәрсәдән гаеп табып шыпырына. Синең ди тырнагың йомшак, телең озын, май баскан бит койрыгыңны йокы симертеп көн озын. Бу мәсәлнең сабагы бар. Хайван кебек акырма. Тәрбияләгәч, шулай анасы кыртын кысалырмы баласы? Ай
Айгөл Хабиб Рахманова. Көкмара районында туган, КФУда мөгаллимлек белгечлеген үзләштерә. Мәктәптә укыган чорларда ук шигырьләр яза, әдәби бәйгеләрдә җиңү яулый. Миңа җәйләр ошый. Иркен сулыш алып, киң колашка кыча торганы. Синең исең, хисең белән тулы, чәчәкләрдән үргән юрганлы. Миңа җәйләр ошый синнән торган. Синең караш бөркеп искән җил. Ул шулкадәр җиләс, ихлас, шаян. Монда дәрья иркен, дөнья киң. Җәйге кичне сөям, йылдызларын, болытларын актан үрелгән. Йылдызларда рәт-рәт тезелеп киткән. Кояшы да әле сүрелгән. Миңа җәйләр ошый, синле җәйләр. Гаепләнүче Ихтияр Кыямов. Казанда туган, КФУда филология белгечлеген үзләштерә. Безнең Мираж журналында мөхәррир булып эшли. Дөнья киңдер, гаҗәп иркендер ул. Тәртәләрнең ар ягында ирек бардыр. Исен сизәм, рухын тоям кебек. Лилия Гыйбадуллина, Фәрман. Кайчан башлангандыр инде бу? Төгәл генә әйтә алмам шикелле. Исемдә түгел. Алайда бер ягымлы йөзле абзыйны хәтерлим кебек. Мине күтәреп, шәп эт булачак бу, тукымы да әйбәт, дип әйткән булды сыман. Әйе, чынлап та, мин дөнья күләмендә танылган алман этләре тукымыннан. Бабаларым күп кенә сугышларда катнашкан, кешеләргә хезмәт иткән, аларның иң тугры юлдашы булган. Асылда тамырларыбыз шактый тирән. Үземне бүреләр нәселеннән дип саныйм. Далаларда, Сибир киңлекләрендә күмәкләшеп яшәгән минем руым. Үз көнен үзләре күргән. Хөрлектә, иректә яшәгәннәр. Күмәкләшеп ауга чыга торган булганнар. Ягымлы йөзле абзый мине машинасына утыртып әллә кая җилдертте. Озак та үтмәде, бер авылга кайтып җиттек. Бер үземә матур гына җыйнак куыш та әмәлләп куйганнар. Әллә ни зур түгел дә шикелле, тик алайда шактый иркен тоелды ул миңа шул чагында. Яңа йортымда көннәр шул рәвешле бер артлы үтә барды. Мин үсә төштем, кешеләр миңа игътибар биреп торды. Көннән көн тирә-юньдәге матурлыкка хузурланып үстем мин. Ләкин шул рәхәт шигүләр ахырына якынлашты. Берсендә көндез йоклап ята идем. Колагыма "Кешегебез үсте инде, шылбыр тагарга кирәк, кеше өстенә сикерер тагын" дигән сүзләр иреште. Туктагыз әле, мин бит кыргый хайван түгел алай кеше өстенә ташланырга. Әйе, ишек алдына берәр шит ят кеше керсә үрәм, ләкин аларны таларга, тешләп ташларга җыенмыймла. Киң болыннарда шабып йөрисем, азатлык, хөрлек тәмен тоеп яшисем килә. Сездән нәрсәм белән ким? Минем дә азат тормышка хакым бардыр бит. Төннә әллә нинди бер моңлы тавышны ишетүгә сискәнеп уянып киттем. Бар күңелем белән бирелеп, шуны тыңларга керештем. Бүреләр улый икән. Әйе, минем ерак кан кардәшләрем. Алар иректә, хөрлектә, бер-берсе белән аралашырга теләп аваз салалар. Туган телләрен җуймаган. Бер-берсе белән ап-ачык аралаша алалар. Мин исә хәзер өрмим дә, уламыйм да, иректә дауламыйм инде. Гаепләнүче Алсу Шакирова. Казанда туган, Карел театрында эшли, Татарстанның ат казанган артисты, шигырьләр яза. Артист халкы бигрәк сәер, бии көлә, сәхнә тутырып шабып йөри я сикерә. Шулай юләр сатып йөргән өчен үзе капчык-капчык акча эшли. Кеше сүзе. Артист халкы бигрәк ялкау, унга килә. Бер репетиция беткәч икенчегә бераз шәйләп ашап алгач ул тотына.
һич армыйша, артист эше, уен гына. Аннары ул киенә, гримын сала, спектакльгә әзерләнә, дулкынлана. Саулык ничек? Авырмыймы? Кәйфе бармы? Андый сорау син артистка биреп торма. Хәле мөшкел, тәне сызлап, кәйфе китсә, син артистның ул хәләтен сизмәссең дә. Сәхнә табип, сәхнә шифа, ул дәвалый. Я артистны син сәламәт дип алдалый. Йырып чыккач ул иң авыр тамашасын, жылы алкыш өчен биреп бар булмышын, буш калып, хәлдән тайып кайтып китә. Әйртәгә аны кабат сәхнә көтә. Көтсен генә. Эшсез калса артист әгәр, үзе бәлки яшәр. Артистлыгы бик тиз үләр. Гаепләнүче Сәгъдәт Ләйсән Галәветдинова. Арча районында туган, белеме буенча икътисадчы, газеталарда мөхәррир, балалар бакчасында театр түгәрәге җитәкчесе булып эшли, Гариф Ахунов исемендәге әдәби премия лауреаты. Бер төркем театр артистлары тиелгән автобус асфальт юлдан җилдерә генә. Театр труппасы Айбулатның туган авылына кайта. Район башлыгына рәхмәт инде. Кичкенә авылларның да күңелен күреп, кала кадәр каладан артистлар чакырткан бит. Безнең авыл халкын күреп исә авылларыбыз китәренә. Бу тавышта булмасалар да, бик культуралар. Мәдәният йорты кичкенә генә инде. Халык шыгыррак булдыра бирә алар. Эй, малай, билибез, икәү билибез. 3 тамаша китсә дә уйныйбыз, 100 кеше китсә дә уйныйбыз. Ник аның акчасын район күтәргән шунда? Барайы билектер, өстәлләр җәеп башлансалар тагына шәбрәк булыр иде. Хәзер алган тавык, балык тагын инде. Бер тавыкта бер савык димәкче. Олар нишләп булмас? Алайдан, конечно. Азатлык Мәдинә апай бәлеш әфәне булмас. Алар кайчанына, алар артистларына кайчандыр безне. Менә ул, кичкенә генә, әмма заманча төзекләндерелгән авыл клубы. Республикада танылу алган, матур рольләре белән тамашачыларны әсир иткән, бүгенге көндә бик күпләрнең яраткан артисты булган Айбулатны беренче тапкыр сәхнәгә чыгарган һәм тагын да югарырак үрләргә этәргеч биргән клуб шушы инде. Bizim kayakla oynagan olmadı, bir de ıngıraklarında da oynadık. Orada balayında kirkin, şava, bana ayrım diyaklar da var. Hadi, güzel. Başka mesele. Spektakl başladık bitti. Səhnəyə çıxan hər artist bir bulmağanday. Öz rollərin yeşil çabaqlarda. Hazır tanım bir tapırla çıkacaklar. Biter olmamışlar. Аңа бит дан шөһрәт тә, дәрәҗәле исемнәр дә, җитәкчеләрнең күккә чөеп мактаулары да кирәкмәде. Нәрсә кирәк иде алайса? 3 дистә еллык фидакарь хезмәтен нәрсә бирде соң аңа? Айбулатның күңеле актарылды. Менә шушы кичкенә генә авылда үзенең иң якыннары дип санаган авылдашларының дәррәү кубып алкышлаулары, спектакльдән соң горурланып кул кысулары гына кирәк иде аңа ләбаса. Залда нибары 3 кенә тамашачы утыра иде. Әнисе, завклуб Мәдинә апасы һәм үзләренең автобус шоферы.
Гаепләнүче Рузалия Шакирова. Әгерҗи районында туган, Казанда яши. Инглиз телләре укытучысы булып эшли. Китапларга, фильмнарга рецензия яза. Фәлсәфи темаларга бирелергә ярата, авыл тормышына гашык. Кыңгырт күзләреңдә туфрак төсе. Кыңгырт чәчләреңдә кыш оясы. Сабый елый офык артында мин чаптырам күрергә дип беренче кат таң кояшын. Такыясын үрәм, тукымасын тукыйм. Укыйм, кыям, уям, туям. Уяу булам, рәсемеңдә буяу булам. Уңам, туңам. Шуңа яңгыр булып учларында тып-тып, тып-тып шаңым сугам. Ә юк исә шәшәк булып сулам. Бердән бер йорт булып урман дәшә. Яфрак лепердәве, болан эзе, без ял иткән агач күләгәсе чын барлык дип, ә калганы рәшә, рәшә. Яшел күзем дала, син далада кылын, ә яшьләрем инеш. Колагымда күкри, тоткарламыйм бер китәрсең миннән. Әмма болай түгел, ә бәхетле килеш. Гаепләнүче Тәнзилә Галимуллина. Балташ районында туган, татар теле һәм әдәбияты укучысы. Мәктәп елларында ук каләм тибрәтә. Студент елларында Саҗидә Сөләйманова исемендәге стипендия ала. Шаулый урман сайрый кышлар тын ала азга гына. Керсәм шунда түз алмам күк күңелем газабына. Шыгыр-шыгыр килгән агач моңсу бер көй көйләде. Сугыш чыры хатыннары ниләр генә күрмәде. Сөйләсәң тел, язсаң кәгазь чыдамас күргәннәргә. Сөйлим сүзем дуга булсын шул елда үлгәннәргә. Күз яшьләрен хәтерлидер Суслонгерның урманы. Чәчкәдә яшьлек елларын Мари юлы урлады. Яшь егетләр генә түгел сугышка дип юл тоткан. Без кызлар да өйдән китеп бу газапка юлыккан. Урман шаулый, түзә алмый, йөрәктән тама яшем. Күпне күргән куллар белә урманны кисү эшен. Ирләр күтәрә алмаслык агачларны төядек. Өйгә кайтып әнкәй белән чәй эчәргә теләдек. Кайтты өенә Майсәвәр ясаган чәйе калды. Милиционер дигәнең шунда ук кулга алды. Төрмәдә җан бирде мескен, яшь гомере өзелде. Өстенә агач төшептән ничәмә кыз изелде. Урман белми шауламый ул җаны анда яшьләрнең. Тамырына сеңдергән ул кызларның күз яшьләрен. Еларлык шул, башта бер шәл шакмаклы иде юка. Салкыннарда өши идек чыгардай булып юкка. Аякта тишек чабата, суык йөгерә эчкә. Истән әзер дә әйткәнем, исән сау кайтсам 3-4 көн менеп утырам мишкә. Хәтеремдә салкын көздә яртылаш кереп суга. Кырым кызлары агачны төйләр иде салга. Бозлы суда аяк туңа тик булмый бер сүз әйтеп. Милиционер абзыең ярдан тора күзәтеп. Үзәккә үтте, үзәккә, көнгә бер сынык ипи. Ачлыктан тилмергән чаклар һич күз алдымнан китми. Сыкрап шыңгырды агачлар, хәлне аңлый җир ана. Сугышка дип киткәннәрнең каннары тамды аңа. Озаттым мин дә тамукка, өзелеп сөйгән ярымны. Әйтерсең лә ул минутта җир урталай ярылды. Китәм инде Мөслимә ди, сабыр булыйк, яшь түкмә. Син көт кенә кайтуымны, бер үк кияүгә китмә. Әхәткә булган сөюем иркен иде, киң иде. Яшәр өчен уңыш биргән басукырга тиң иде. Басуларда арыш үсә, сыйпап үтә җилләре. Ирләр китә, елап кала туып үскән җирләре. Басуда арыш камчылый, яшен яктысы кебек. Сугыш кырларыннан кире исән йөреп кайт егет. Фронтка яше җитмәгән, я яраксызы калды. Андыйлар урман кисәргә кулына пышкы алды. Намуслы авыл кызлары сабыр идек, оялчан көттек. Сугыштан ярым кайтыр да кышар дип берәр кайчан. Гөрләтеп туй итәр чаклар килер дидек безгә дә. Җан гына яраланмасын, тән ярасы төзәлә. Түзәргә икән түзәргә, сабырлык тиң алтынга. Мөслимәкәй, син сабыр бул. Җир йөзендә башка юк ул диде соңгы хатында. Суслонгер урманнары ник мине алып калмады.
бу хәбәрдән соң ничә көн сулган йөрәк канады. Урман кистек, ауды агач, куркудан очты кошлар, кайтыр дигән өмет белән яшәлде ничә кышлар. Май айлары урманнарга сулышын өргән мәлдә, истә ул көн, истә менә бүгенгедәй әле дә. Әхәтем кайтты яныма, яралы, хәлсез килеш, әйттем бит кайтачак ул дип, сугышта калган имеш. Ул шулар булырга тиеш иде минемчә. Ә бит сугышка дип китеп кайтмый калганы ничә. Сугыш кырыда белмидер күпме үле тән ята. Алар тырышлыгы белән бездә алсу таң ата. Кышлар кайта җылы яктан, яфрак яра һәр агач. Җанда яралар яңара, үткәнне искә алгач. Искә алып сөйләр сүз күп, тормышым куе урман. Минем күргәннәрме бу дип, кайвакыт уйлап куям. Шаулый да, шаулый урман. Камилә Махмутова, Казанда туган, Глаголевцы халыкара әдәбият премиясе җиңүчесе. Казанның Галәм 18-нче татар гимназиясының 11-нче сыйныф укучысы. Исәнме, балакаем, күршекәем, Кәримә. Син минем бу хатны укыйсың. Димәк, мин инде бу дөньядан бакыйлыкка күчкән. Сиңа үземнең соңгы сүзләремне, теләкләремне җиткерәсем килә. Шундый инде ул йөрәк шире. Юк, минем үләсем килми иде. Ләкин тормыш ул йылата да, түземлеккә дә өйрәтә. Аның бигрәк тиз үтүен дә күрсәтә ул. Бер кем булмас, гел яныңда тормас шул. Шундый тормыш кем килә дә, кем китә. Хәер, ләкин иң мөһимен онытма. Син бер үзең түгел. Кешеләр бит дөнья. Син белгәнеңчә, минем кызым юк. Ике улым, оныкларым да малайлар. Һәм мин, Кәримә кызым, сиңа карап торганда, минем кызым, балакаем, наскаем дигән җылы уйлар күңелемдә туа иде. Син миңа карата һәр чак мәрхәмәтле, киң күңелле, ачык йөзле булдың. Үзеңнең ярдәмеңнән ташламадың, мине бала урынына карадың. Бер кайчан да моны югалтма. Син академияны уңышлы бетереп, чын яхшы белгеч булырсың дип өметләнеп калам. Барлык теләгән теләкләрең тормышка ашсын. Сиңа бары бәхет, шатлык, куанычлар гына теләп калам. Тагын сиңа бүләк итеп, васиятемдә үземнең алтын алкаларымны һәм башка зәркән бизәнү әйберләремне калдырам. Киләчәктә дә синең бәхет, шатлык, куанычлар белән бәрәкәтле тормышта яшәвеңне теләп, Гөл Мәрьям әбиең. Айрат Шамс. Мөслим районында туган, бүгенге көндә Кариб театрында эшли. Шигырьләр, драма әсәрләре яза, каләмен проза өлкәсендә дә сынап карый. Бу елларда авыл исе калды. Шушы җирдә калды балачак. Юл тузанын күккә чөеп җибәргән чак. Калды анда минем сабый чак. Сәпитләргә утырып шаба идек инде, тага идек аңа ботаклар. Юл тузаны өскә күтәрелгән чакта, эй күңелле инде, без бик шат. Әбиләрен кала юл читендә бәбкәләрен саклап утырып, силтиләр дә безгә таякларын начар сүзләр белән урышып. Иске детсад бакчасының да калдырмадык иксән куймасын. Нигә безгә комачаулаган? Безнең үтәр юлда тормасын. Су буеның без йөрмәгән бер җире калмагандыр. Суда yüzгән балыклар да һаман бездән куркадыр. Болыннарда көтү-көтүп, йөри идек без җырлап. Көнбагыш ашый-ашый, кошлар сайравын тыңлап. Көн сүрелгәч тау астына төшә идек футболга, уйный идек тиргә батып. Бары җиңү хакына. Хәзер генә бу хатирәләр безгә мәзәк сыман тоела. Ул вакытта бик күңелле булган, шушы куймаларны батулар. Урам тузаннары күтәрелгәч, көлә идек, тизрәк җилдерттек.
Biz kitkəş yaman soluydur uram. Tuzanını da bütüre. Barı jil. Dostlar bilen taralıştık türlübüz türlü yaka. Unutmuk yakın dostlarını. Xatlar yazık alarga. Koyağına barsam da min. Jiller derşe avulga. Anda bizning tuğan negiz. Bari bizda. Avuldan. Kayıplanışı Elvira Mengulina. Baylar sabasında tuğan, KFU'da okuğan vakitte yok şiirler yaza başlayı. Şerif Kamal ismindeki edebi premiya laureatı. Шитте тұрсын Париж, Шанхай, Нью-Йорк, қызықтырмай хәтта Дубайда. Қазанымда жанға рәхәт табам, көңілем тыныш мында болғанда. Шит илләрдә бикеш булсам да мин, юқсындыра таныш урамнар, ничә ғасыр гизгән таш биналар, кайчандыр өр-яңа булганнар. Һәр почмагы тарих эзләренә, бөек шәхесләргә тоташа. Мында Сәйдәш, Жәлил, Тукай үзе кардәшләре белән очраша. Мында яшьлек, дәрман һәм дәрт яши, тарих бәйле һәр бер урынга. Татарымның ғөреф-гадәтләре тапшырыла буыннан буынга. Читтә торсын Париж, Шанхай, Нью-Йорк, қызықтырмый бүтән Дубайда. Казанымда жанға дәва табам. Мин бәхетле мында булганда. Bugün Яңа исем иҗат лабораториясе проектында катнашучы яшь язучыларның эше каралды. Суд хөкемен игълан итү өчен сүзне казыйга бирәбез. Яңа исем әдәби лабораториясе каршындагы Татарстан әдәби суды утырышы Казый Рабит Батулла катнашында бер төркем яшь иҗатчыларның әсәрләрен тикшерде. Һәм түбәндәге хөкем карарын чыгарды. Иҗатлары каралган яшь авторларның кычкырып торган җинаяте юк. İcat təcrübəsi bulurluq əsərlər olar. Hiç şüksüz яшьләргә әдәбиятта əzlənülərin davam etərgə kirək. Məhkəmə tamam. Biz oyun oynayırız hazır. Matbuatda da oyun oynayırız. Lakin bu oyun bir ciddi oyun. Yaş yazıcılarının eserlerin matbuatta aldan ok bastırıp, halkka tapşırıp, onlar öz fikirleri uylap, biz onlar karşında менә шулай мәхкәмә, яргылау, yani суд оештырабыз. Судның борынгы сүзе яргылау. Һәм ул Аллаһ Тәгаләгә ярлыкау булып килеп җиткән безгә. Яргылау суд хөкем. Менә бу уен бик җитди мәгариф өлкәсендә әдәбиятны яшь иҗатчыларны аңлау өчен бик тә кирәкле шәкел дип уйлыйм мин. Һәм әйтергә кирәк, моның нәтиҗәсе дә бар. Менә күреп торасыз, берничә яшь шагыйрьләр, язучылар нинди матур телдә сөйләшәләр. Ahangları matur, sözleri anlaşıla, söylev kültürüsü var. Lakin mene hazır bugün de kulakta kalgan bir neçe söz kulakını sağayta. Olga başlaganda siz şunu da unutmasqa tiyirsiz, tilni ana tili bizni tüpten ileriga deyir. Tatar tili degan so'zda huquqli yasharga,
туган тил деген сүздә хокуклы яшәргә. Иң беренче ана теле булырга тиеш. Чөнки без ата теле дип атамыйбыз бит. Ана теле дип атыйбыз үзебезнең телебезне. Чөнки ана өйрәткән бөтен йолаларга, ана җырларга, тарихка өйрәткән, аш пешерергә өйрәткән, биергә өйрәткән, ата кеше ауда, яуда озак еллар дәвамында бала тәрбиясендә катнаша да алмаган шикелле. Шуңа күрә без ана теле дип сөйләшик. Мәсәлән, монда колакка чалны сабантуй дигән сүз. Сабантуй дип язалар. Сабантуй дип шигарләр эләләр. Бу хата. Үй туй димибез бит. Никах туй димибез бит. Үй туйы дибез. Никах туйы дибез. Сабан туйы дибез. Аннан соң бер сүз яңгырады, бала тудырды. Татар тудырды деген сүзне кулланмый. Тапты. Бәбәй алып кайтты. Бала тапты. Нинди матур. Бала тудыру йорты түгел. Бәбәй табу йорты. Нинди матур, әдәпле сүз. Тудыры дигәчтә, шигырь тудырды дигәчтә, минем җаным тетри, шигырьне ничек тудырып була икән? Көчәнәме? Әллә елмаямы? Менә шушындый тәнкыйтьләрем бар. Сезгә игътибарлы булырга кирәк. Менә бу җегетләргә, кызларга мин алда уңышлар телим, ана теле сагында торуларын телим. Мәсәлән, телне баетабыз дип, читтән алган сүзләрне турыдан-туры тәрҗемә итәләр дә, телне гарипләндерәләр, корама тел барлыкка, корама тел, писрак тел дигән сүз. Әйтик, без диткиз дип язадырык татар китапларына. Ни өчендер? Хәзер бит башкача язабыз. Әйтик, культура йорты дип язадырык, хәзер мәдәният йорты дип язабыз. Монда ишетелде сүз, сәпит дигән сүз ишетелде. Матай дигән сүз дә бар име. Халык үзе уйлап чыгарып, үзе тәрҗемә итеп татарлаштыра шушы сүзләрне. Мотоциклны матай ди. Сәпит, велосипедны сәпит ди, татарча. Татар тегермәнендә таттырылган рус сүзләре татарча булып бәргә, бу телне байыта. Тел үзенең кагыйдәләре белән безнең телгә, ана телебезгә килеп керсә, телне корама тел язып, писрак тел ясый. Шуңа күрә тел турында, ана телебез турында өметебезне саклагыз. Ана телебез сезгә кала. Сезгә уңышлар телим. Хәерле көн, татар әдәби сүзенә мөкиббән хөрмәтле тамашачыбыз. Бүген яңа исем иҗат лабораториясының 3нче сезонына нәтиҗә ясарга җыелдык. Лабораторияның эшчәнлеге Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы белән берлектә тормышка ашырылды. Иҗат лабораториясының максаты күңелендә әдәби иҗатка очкысы яткан яшь иҗатчылар өчен каләм шарлау, тәҗрибә һәм гыйлем туплау мәктәбе булдырудан гыйбарәт. Проектның 3нче сезоны игълан ителгәч, 100гә якын гариза кабул ителде. Күпмедер вакыттан чын-чынлап иҗат дөньясына тартылучы, чараларда актив катнашучылары 60лап иҗатчы калды. Инде әдәбиятыбызны яңа әсәрләр белән байыткан яңа исемнәрне бүген яңгыратачакбыз. Иң дулкынландырганы, миңа калса, үз иҗатыңны сәхнәдән тыңлап хузурлану. Андый мөмкинлек тә булды бит. Бүгенге кичәдә сәхнәдән яңгыраган барлык әсәрләр дә яңа исем проектында туган иҗат җимешләре. Проект үсештә. Әдәби судлар, усталык дәресләре, данлыклы татар интеллигенциясе вәкилләре эзләре буйлап әдәби сәфәрләр оештырылды. Бүгенге әдәбият мәйданын яктыртучы язучылар Гөлүсә Баттал, Ландыш Әбүдарова, Галимҗан Гыйлманов, Ләбип Лерон,
laboratoriyaның ұстазлары болды. Ең қымбатлысы, әдәби мәктәп эшчәнлегенең нәтиҗәсе буларак, шәкертләрнең әсәрләрен, ұстазларның үгет нәсихәтләрен туплаган 3-нче альманах дөнья күрде. Әле шушы көннәрдә генә кызу типография табасыннан төшкән басмалар бүген бүләк итеп тапшырыла. Яңа исем әдәби мәктәбендә каләм шарлап дипломга ия булган шәкертләребезне сәламләү һәм тәбрикләүне дәвам итү өчен сәхнәгә Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Мөхәммәд улы Садыйков чакырыла. Хәерле көн, дуслар. Шундай бик күңелле, жылы шара, Айдар Сәдгәрәш самолетка соң калды, сезне тыңлап торып онытылып китеп, аңа инде ашыгыра кирәк иде. Безнең бүгенге хөрмәтле кунагыбыз Фирдус Салихов белән урамда басып торганда, зур гына лимузин килеп туктады безнең нәрсә каршына, театр каршына. Кем микән бу дип аптырап киттек, лимузиннан йөгереп чыктылар кызлар, балалар, җегетләр. Бүген бит мәктәпләрдә чыгарылыш кичәләре. Менә шундый матур шара безнең дәген бүген үтә. Әлбәттә, монда иҗат белән беренче генә адым эшләмәүчеләр дә бар. Бу бик җылы проект, 3нче ел рәттән оештырыла. Ел сайын, үткән сайын Гөлүсә белән сөйләшәбез. Менә киләсе елга әгәр дә игълан итсәк, яңа сезонны дип, кешеләр килер микән, яңа кешеләр килер микән, яңа кешеләр табырбыз микән дип. Ләкин Аллага шөкер, милләтебезнең байлыгы зур. Ел сайын яңа кызлар, яңа җегетләр килә безнең арага. Без аларның белән танышабыз, аларның иҗат белән танышабыз, аларга ниндидер игътибар бирәбез. Менә шушы иң мөһимедер инде, аларга мөмкинлек бирү, аларга шартлар тудыру. Һәм иң мөһиме икенчесе, алар бер-берсе белән аралашалар. Менә шушы мөхит аларны формалаштыра. Бик зур рәхмәт. Хәзер җиңүчеләребезне котлап, бүләкләр тапшыру өчен сәхнәдә калуыгызны сорыйбыз. Шагыйрә Гөлүсә Баттал шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясенең шигърият номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Альбина Гайзуллина, Казан. Рәйсә Абдуллина, Балташ районы. Тәнзилә Галимуллина, Казан. Гөлназ Нуриева, Шаллы. Зөһрә Рамазанова, Балташ. Алиса Хисмәтуллина, Әтнә районы. Гөлназ Нуриева, Шаллы. Зөһрә Рамазанова, Балташ. Алиса Хисмәтуллина, Әтнә районы. Алсу Шакирова, Казан. Айрат Шамс, Казан. Уртак фото. Бик зур рәхмәт. Алкышлар белән озатабыз һәм язучы Галимҗан Гыйльманов шәкертләрен сәхнәгә чакырабыз. Яңа исем әдәби лабораториясенең проза номинациясендә дипломнар белән бүләкләнәләр. Фируза Бикбаева, Казан. Индира Габдуллина, Казан.
Рузанна Каюмова, Qozon. Shulpan Ahmetova, Qozon. Hozir o'rtaq foto. Bek zo'r rahmat. Yozuvchi Labib Liron shogirdlarini sahnaga chaqiramiz. Yangi ism adabiy laboratoriyasining shi'riyat nominatsiyasida diplomlar bilan bo'laklanadilar. Inji Ahmadjonova, Qozon. Oyzat Vahitov, Boylar sabasi. Landish Salixova, Ko'kmara, Yuqori Orbosh ovuli. Zarina Sung'atullina, Qozon. Rashid Fattah, Yashiluzan. Oygul Habib Rahmonova, Ko'kmara. Rozaliya Shakirova, Qozon. Hozir o'rtaq foto. Rahmat. Yozuvchi Landish Abudarova shogirdlarini sahnaga chaqiramiz. Yangi ism adabiy laboratoriyasining proza nominatsiyasida diplomlar bilan bo'laklanadilar. Tongshulpan G'ilasheva, Qozon. Ixtiyor Qiyamov, Qozon. Kamila Mahmutova, Qozon. Sa'adat Laysan G'alauddinova, Qozon. Hozir o'rtaq foto. Bek zo'r rahmat. O'rinlarimizga uzatamiz. Mana bit. Yangi ism qissalarida ne qadar yosh yozuvchi qalam sharlagan, zamon so'lishin yetkira turgan ko'pmi yangi asar tug'an. Proyekt qissalarında her shagird bir ustozga birkitilgan edi. Yil davomida tavlik bo'yi ilmtada bo'ldilar. Adabiy ustalikni, turmush tajribasini, so'z ta'mining tomchisini to'kmish yashmi o'z shogirdlarini yetkirishga umtilgan ustozlarimizning ishi bayalab bitirgisiz. Yangi ism adabiy maktabi ustozlarining zo'r xizmatlarini bayalab, rahmat xotlarini topshirish uchun sahnaga Tatariston davlat teleradio kompaniyasi direktori Firdus Salixuli G'imaldinov chaqiriladi. Shundan da mana beride bizning yosh yozuvchilarimiz desam, o'zimni qortaytib jibarman kebek. Mana shu yoshlarni ko'ru ko'ngilni ruhlandira. Siz bizning tatar xalqimizning shun uyutqusi deb aytar edim. Siz umidi, biz sizning ko'plaringizni endi bilamiz. İjtimoiy turmushda da bek tilab, aktiv ko'rinib qatnashuvchi yigitlar, qizlar siz. Albatta, ijod ol qatlovli ham shul vaqtda bek jengil ayber.
ижатта білім дә керек, ақыл да керек, тыйымлау хисе дә керек. Шул ук вакытта күпмедер дәрәҗәдә күнегелгән шикләрне бераз шигереп, күнегелгән шикләрдән дә чыга белү кирәк. Һәм әлбәттә ул шикләрне бик тыйымларга да кирәк. Артыгын чыксаң, колакны боралар, яргыучы килеп җитә. Әйенде җитди иттереп әйткәндә, әлбәттә мин сезгә иҗатыгызда уңышлар телим. Без катлаулы чорда яшибез. Менә Шамил Мөхәммәтович белән дә сөйләшкәндә мин аңа әйтәм инде. Дөньялар шуңа бара. Бик күп амбарларны йозакка бикләп, ачкычларын алып китүче буын без булырбыз ахыры дип. Ни кызганыч андый шикләр, куркулар бар. Ләкин теге ул пессимистик уйларга күңел бирелгәли. Әгәр уйланмасаң, борчылмасаң, ничектер ул янаган куркынычларны җиңү дә мөмкин түгелдер. Әмма безнең киләчәгебез өметле дип уйлыйм. Чөнки безнең халкыбыз бөек халык. Һәм ул һаман үзенең талантларын тудыра тора. Һәм менә бүген шушы әлегә кичкенә сәхнәдә без киләчәктә иманым камил, зур исемнәргә ия булырдай егет кызларны күрә алдык. Барыгызга да уңышлар телим. Һәм әлбәттә инде зур рәхмәтем остазларга. Менә һәрберегез үзегезнең вакытыгызны кызганмыйча шушы безнең яшьләребез белән эшләгәнсез, хезмәт кешегез кергән. Сез инде аларның остазлары, алар һәр гамәлен кылганда аларның күз алдында сез булачаксыз. Менә без монда ялгышлык эшләп җибәрсәк, бу абый нәрсә әйтер икән, яисә бу апа нәрсә әйтер икән дип алар уйланып куячаклар. Һәм сез бу очракта бик изге эш кылдыгыз. Һәм сезгә алга таба да тагын бик күп буын язучыларыбызны үстерергә, тәрбияләргә насип булсын иде. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Остазлар яңа исем әдәби лабораториясендәге хезмәтләре өчен рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Язучы, әдәбият белгече, Шәйх Иман-Нур исемендәге әдәби премия лауреаты, Казан утлары журналы җаваплы сәркатибе Ландыш Әбүдарова. Шагыйрә, Зәкия Туишева исемендәге театраль премия лауреаты Гөлүсә Батталова. Язучы, әдәбият белгече Абдулла Алиш, Саҗидә Сөләйманова, Нажар Нәҗми, Фатих Хөсни исемендәге әдәби премиялар лауреаты, Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире Галимҗан Гыйльманов. Язучы, шагыйрь, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Мәдәни җомга газетасы һәм безнең Мирас журналы баш мөхәррире Ләби Плерон. Барлык остазларны да чакырабыз бирегә уртак фото ясар өчен. Майдан яңа исем иҗат лабораториясенең Татарстан китап нәшрияты белән тыгыз элемтәсе аңлашыла да. Быел бу дуслык нәтиҗәсендә сюрприз да әзерләнде. Проектта катнашкан иң актив 2 иҗатчыга гран-при тапшырылачак. Нәшриятта аларның китаплары басылачак. Яшь иҗатчыларны сәламләү һәм гран-при ияләрен игълан итү өчен сәхнәгә Татарстан китап нәшрияты генераль директоры, узган елларда үзе дә лаборатория остазы булган язучы Рөстәм Госман улы Галиуллинны чакырабыз. Шуннан да менә бу Мурат Гатыфулла Әхмәт җитәкләгән комиссияның иң мәгънәле эшләренең берсе, ошыннан да четерекле, остазлар өчен җаваплы, ләкин ул бик кирәкле гамәл. Һәм язучы өчен менә кайсы гына телдә язса да, кайсы гына милләтнең язучысы булса да, иң матур, иң җылы сүзләрне шагыйрьләр да, язучылар да китап турында әйтә. Безнең Тукайыбыздан башлап, һәр кайсы китапны шул хәтле яратып, җылы итеп телгә ала. Һәм язучы өчен ул хәтта өлкән булса да, аксакал булса да, үз китабын тоткан да күңелле, үз китабын кулга алганда ләззәтле, һич аны бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Һәм менә без остазлар, оештыручылар, тәлмид җитәкчелеге бергәләшеп уйлашканнан соң
ике автор белән шушы иң самими, иң рәхәт хисләрне бергә бүлешергә булдык. Киләсе елда, 2027 елда Татарстан китап нәшриятында социаль әһәмияткә ия исемлеккә ике авторның, иң актив ике иҗатчының китабын кертәбез. Бу инде безнең яңа исем проектыннан бүләк булып бара. Һәм калганнарга да алдагы елларда катнашырга стимул булсын, этәргеч булсын, инде шушы ике авторның китабы чыккач, әле бергә презентацияларын узарга язсын. Шуңа күрә кутлы булсын, бу хәрәкәт әле алга таба тагын да үссен. Рәхмәт. Китап нәшриятында китап бастыру өчен сертификат, яңа исем әдәби лабораториясе шәкерте Ихтияр Кыямов. Гран-при Татарстан китап нәшриятында китап бастыру өчен сертификат, яңа исем әдәби лабораториясе шәкерте Тәнзилә Галимуллина. Яңа исем иҗат лабораториясе кысаларында язылган һәр яңа әсәргә сөенүче, гомумән яшьләрнең әдәби иҗатка тартылуы өчен җан атучы тагын бер шәхес бар. 3 ел буена сәфәрләр, әдәби суд, түгәрәк өстәлләр концепциясын тормышка ашыручы, остазлар белән шәкертләрне бәйләүче, әлеге проектның һәр нечкәлеген кулы аша уздыручы кеше, язучы, яңа исем иҗат лабораториясының кураторы Гөлүсә Рәүф кызы Закирова. Гөлүсә Рәүф кызы, сезне бирегә чакырабыз. Мөхтәрәм яңа исемнәр, яшь язучылар һәм әдипләр, кунаклар, яңа исем проектына хәйрхаклы булган безнең катнашучыларыбыз. Бүгенге кичәне уздыра алуыбыз белән, бүгенге кичә безнең менә тормышка ашу белән барыгызны да шиксез котлыйм. Сез инде барыгыз да җиңүчеләр, биргә килдегез. Бу 3 ел элек башланган әлеге проект. Шулай бит, Шамил Мөхәммәтович, без инде аны журналларга, Татмедиа журналларына яшь язучылар килми диделәр. Без килә дип ышандырдык. Менә яшь язучылар социаль челтәләрдә генә түгел, лайк өчен генә түгел, сыйфат өчен дә эшләячәк дип әлеге проектны тормышка ашырып җибәрдек һәм ул популярлашты. Менә инде безнең 3 ел рәттән йөрүчеләребез бар. Алдагы елларда дәвамы булсын дигән теләктә калам һәм әлбәттә бүгенге безнең мин рәхмәт әйтәсем килә безнең мөхтәрәм казыебызга. Сезне хөрмәт итеп, игътибар итеп, менә безнең игътибарыбызны, хөрмәтебезне кабул итегез, Рабит абый. Сез безне ничә ел буе шушы әдәби судларны алып барырга, безнең теләктәш булдыгыз, яшьләргә хәйрхаклы булдыгыз. Менә өлкән буын язучыларыбызның чын язучы булып, яшьләр белән эшләүенең иң матур мисалы иде бу. Һәм сезгә әлеге безнең менә шушы альманах безнең быелгы сезонда катнашкан яшьләрнең иҗат җимеше, анда безнең әдәби судның беркетмәсе дә кертелгән, шулай QR-код белән куелган. Ачып, сез анда видеосын да карый аласыз, һәм инде киләсе елларда да катнашырга язсын дип телим яшьләргә. Һәм әлбәттә, тагын бер рәхмәт сүзем минем әлеге кичәне оештырган үземнең командама, мәгарифләргә, шулай ук Кариев театр артистларына, һәм инде яңа исем үзләре яшьләргә, һәм инде әлеге проектка теләктәш булган безнең җитәкчеләргә барсына да бик зур рәхмәт сүзләр әйтәм. Әлеге альманахны мин Фирдүс сезгә бүләк итәсем килә һәм Рабит абый сезгә. Менә нинди уй хис өйрмәләре белән яна бүгенге яшьләр. Каләмнәрдән бары мәрхәмәт, гаделлек һәм матурлык тамсын. Иң мөһиме, татар сүзе тамсын. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз.